إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ғаләмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса хак юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, динебез ислам. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Раббыбызга мең шөкер итәбез. Динебез ислам, ул тынычлык дине. Ул иминлек дине. Ул өстеңә алган җаваплылыкларны, өстеңә алган бурычларны үтәү дине. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безгә шушы иминлектә, шушы тынычлыкта сүзләрен, биргән сүзләрен үтәүдә безгә зур үрнәк күрсәтте. Хәтта аңа пәйгамбәрлелек, илчелек килгәнчегә хәтлек пәйгамбәребезнең кушаматы нинди иде кешеләр арасында? Мәккә мөшрикләре аны ничек атыйлар иде? Аны әл-әмин, иминле, ышанычлы, әйтсә үти, бирәсең икән саклый, сереңне бозмый, әманәтләрен үти дип әйтәләр иде, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа Аллаһ илчесе хәтта аңа илчелек, пәйгамбәрлек килгәнчегә хәтлек үк инде ул иң күркәм сыйфатларга ия булды. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесенә пәйгамбәрлек килгәч тә ул аннан соң 23 ел яшәде. Шул 23 ел дәвамында ул бер кашанда биргән сүзен бозмады. Ул бер кашанда башкарылган, үтәлгән килешүен бер кашанда юкка чыгармады, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә сөйләп узасым килә, пәйгамбәребезнең тормышы дәвамында булды шундый бер мизгел, Худайбия килешүе. Анда Аллаһ илчесе сахабалар белән бер корал алмыйча, бер нәрсә алмыйча, курбаннарын җыеп, алар гомрәне үтәргә киттеләр Мәккәгә. Ихрамнар киеп, ак киемнәр, бер нәрсәләре дә юк. Һәм шунда Мәккәгә инде 40-50 километр калганда, якын гына Мәккәгә килгәндә, аңа каршы Мәккә мөшрикләреннән, Курайшлардан килде ике кеше, ике илче. Алар әйттеләр: "Юк, кирмисең" дип әйттеләр. Мәккәгә кирмисең, быелны кирмисең, әйдә килешенәбез, әйдә үзара договор төзибез, договор о ненападении. Һәм шулай итеп без килешү иткәч, без дә тынычлыкта яшәрбез дип, алар пәйгамбәребез белән килешү төзиләр. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, ул килешү Худайбия килешүе дип атала. Ул килешүне пәйгамбәребез Курайшлар белән 10 елга ясады, имзалады. 10 ел дәвамында шул килешү башкарылачак, үтәләчәк. Һәм менә шул килешүдән кулланып пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәдинәгә кайткач, ул төрле якларга, төрле илләргә, патшаларга ул хатлар яза башлады. Һәм ул хатлар үз иченә
исламга чакыруны, ислам диненең күркәмлелеген, ислам дине нинди икәнлеген Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аларга хәбәр итте. Һәм менә бүген шушы вагызда мин сезгә Пәйгамбәрбезнең шул бер хаты турында сөйләп узасым килә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям галимнәр әйтәләр, ике хат язды дип әйтәләр. Үзе язмады, яздырды. Чөнки Пәйгамбәрбез укый яза белми иде. Ике хат яздырды. Берсе Фарсы иленең башлыгы Кайсарга язды, Кесарага язды, җибәрде. Икенчесе исә ул Византия империясының императоры Ираклий I дип әйтәләр инде аны бүгенге көндә, Ираклийга хат язды. Һәм шул хатны укып узасым килә. Аллаһ илчесе әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Рахимле һәм шәфкатьле Аллаһ исеме белән. Мин Мухаммадин Расулиллаһи иля Хиркл, азимир-Рум. Аллаһ илчесе Мухаммадтан Византия иленең иң бөек, иң зур кешесе Хирклгә, Ираклийга хат язам дип әйтә. Һәм менә бу мөхтәрәм җәмәгать, хәтта менә шушы сүзе дә Аллаһ илчесе әйтә, Византияның иң бөек кешесенә дип эндәшүе, мөрәҗәгать итүе ул Пәйгамбәрбезнең зур әдәпле булганлыгын күрсәтә. Беренчедән, икенчедән Пәйгамбәрбез кем белән сөйләшкәнлеген белеп, аңа тиешле этикет белән мөрәҗәгать итте. Кызганыч, бүгенге көндә мөселманнар менә шушы этикетны алар юкка чыгарганнар. Алар белмиләр. Күбесе, кайсы берләре. Исәнләшкәндә хәтта добрый день дип тә әйтә белмиләр кайсы берләре. Кайсы берләре как дела у вас дип елмая белмиләр, мөхтәрәм җәмәгать. Ә бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мөселманнар гына түгел, хәтта башка диндә булган Византийлар, Римляннар һәм башкалары аларга да тиешле әдәбен куеп, азимир-Рум, Рум иленең, Византияның иң бөек, иң зур кешесе дип мөрәҗәгать итте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, син беренчедән кеше белән сөйләшкәндә, үзең әгәр дә белмисең икән, танымыйсың икән, димәк син хотя бы аның кем икәнлеген бел. Димәк, гади кеше булса, аның белән гадиләрчә сөйләшергә була дигән сүз. Әгәр дә гади кеше булмаса, бер җитәкчеме, нәрсәме, әйме, ул вакытта җитәкчеләр белән ничек сөйләшенә, шулай сөйләш дип әйтәләр галимнәребез. Беркем дә тәкәбберлеккә чакырмый. Беркем дә баш иеп, теге үзеңне шушындый түбәнчетелгән, түбәнчелекле хәлдә сөйләш утыр дип әйтми. Әмма ләкин сөйләшү әдәбен сакла дип әйтәләр. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ассаламу аля ман иттаба'ал худа." Сәлам булсын шул кешеләргә, кайсылары хак юл белән, туры юл белән баралар дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итә һәм әйтә: "Мин сине ди ислам динен кабул итәргә чакырам" ди. Әйт ди шаһадат кәлимәсен дип әйтә. Әгәр дә ислам кабул итсәң, син үзең котылырсың дип әйтә. Үзең, ягъни Аллаһ ачуыннан котылырсың, иминлектә булырсың. Һәм ислам динен кабул итсәң, Аллаһ сиңа 2 тапкыр әҗр савабын бирә дип әйтә. Ягъни синең эшләрең, әйткән сүзләрең, алар сиңа икеләтә, язылып барылачак, әҗр савабы булачак дип әйтә. Әмма ләкин әгәр дә син ислам динен кире каксаң һәм ислам динен кабул итмәсәң, син ди үз өстеңә үзеңнең һәм сиңа ияргән кешеләрнең гөнаһасын алырсың дип әйтә мөхтәрәм җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә монда бик мөһим бер нокта бар. Ягъни кеше, әгәр дә ул берәр нинди публичная личность булса, әйме, если кто-нибудь из людей станет какой-либо публичной личностью, он должен понимать то, что на нем ответственность намного больше, чем на простом человеке. И пусть потом не обижается и не ругается и не говорит: "О, то что там про меня там хейтят, про меня всякое разное пишут там и так далее". Такова участь. Ты сам избрал этот самый путь. Мужчина ты, женщина ты, да? К тебе спроса больше. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә берәр кеше ризасызлык белдерә икән шушындый кешеләргә, әйме, алар белсеннәр, һәммәбез дә белик. Бу дөньяда бөтен кешенең дә ризалыгын алып бетереп булмый. Хәтта пәйгамбәрләргә дә каршы булган кешеләр булды. Алар белән дошманлашкан кешеләр булды. Аларга каршы сугыш ачкан кешеләр булды.
Һәм шуңа син шушынды яхшы булырсың да, bütün квалификацияләрне, bütün ниләрне үзеңә җыеп бетерерсең дә, шушынды яхшы, акыллы, укыган, иманлы кеше булырсың да, и бөтенесе сиңа баш иеп торачаклар. Юк, алай мөхтәрәм җәмәгать. Алай түгел. Һәм шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Ираклига нәрсә ди? Әгәр дә ислам динен кабул итмәсәң, сиңа ди язылыр үзеңнең гөнаһың һәм сиңа ияргән гөнаһың дип әйтә. Сиңа ияргән кешеләрнең гөнаһлары. Чөнки кеше әгәр дә таныла башласа, если он становится публичной личностью, он становится образцом для подражания, для кого-то. И кто-то видит, что такой-то человек, известный человек, совершил то-то, он начинает следовать его примеру. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы үрнәк күрсәтүдә гөнаһларга һәм инде төрле бозык эшләргә үрнәк күрсәтүдән саклансыннар һәммәбез. Сакланыйк һәммәбез. Чөнки әгәр дә кеше алдында, кешегә күрсәтеп, кеше алдында шушындый үрнәк булып берәр нәрсә эшләсәң, шул үрнәккә ияргән кешеләрнең дә гөнаһысы язылачак диелә. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям былай дип Коръән аятларын укый башлый. Әл-Имран сүрәсенең 64-нче аяты: "Эй китап әһелләре, безнең арабызда сезгә дә, безгә дә бер булган сүзгә килик. Ул да булса, Аллаһтан башка бер кемгә дә гыйбадәт кылмыйбыз, һәм аңа тиңдәш китермәячәкбез, һәм бер-беребезне Аллаһ Тәгалә белән бер рәттән Раббы итеп санамаячакбыз дип әйтегез, шул сүзгә килегез ди. Һәм әгәр дә алар синең сүзләреңне кире каксалар, аларга әйт, шәһадәт китерегез, biz ди мөселманнар булдык дип әйтелә аятта. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шуның белән ул хатны тәмамлый. Һәм менә бу мөхтәрәм җәмәгать, әйткәнемчә, Худайбия килешүе вакытында булган хат. Шул вакытта Византиягә, Ираклий янына Әбу Суфиян Пәйгамбәребезнең элеккеге дошманы, ул күп еллар дәвамында Пәйгамбәребезгә каршы көрәшкән, сугышкан, һәм соңында Мәккәне ашканда, ул хиҗрәт буенча 8-нче ел була, ул анда ислам динен кабул итеп, сахабалардан була. Һәм ул сөйли, шул Худайбия килешү вакытында ди, без Аллаһ илчесе белән ди үзара килештек ди. Мәккә курайшлары аларга тими, мөселманнар Мәдинәдән безгә тими. Шул вакытта ди мин Мәккәдән сату эшләре белән Шам иленә киттем дип әйтә. Һәм Ираклига килгәч дип әйтә, аңа шул вакытта Ираклига хат килде дип әйтә. Ул хатны Пәйгамбәребезнең илчесе Дихья әл-Кәлби җиткергән, һәм шунда Иракли бу хатны укыгач, гарәпләргә мөрәҗәгать итеп, Мәккәдән килгән гарәпләргә мөрәҗәгать итеп әйтә, сезнең арагызда үзен Пәйгамбәр дип әйтүче кеше бармы? Бөтенесе әйттеләр, әйе, безнең арабызда андый бар ди. Һәм шуннан соң берничә Курайш кабиләсеннән булган гарәпләр аның йортына Ираклига килделәр дип әйтә. Һәм ул безне каршыбызга утыртты да дип әйтә, һәм сорады ди, сезнең арагызда ул Пәйгамбәргә иң якын булган кеше кем ди? Туганлык җепләре белән ди. Иң якын туганы кайсысы дигәч, мин чыктым да әйттем ди, мин бу кешеләр арасында ул Пәйгамбәргә иң якын булган кеше дип әйтә. Һәм шунда ул мине алга чыгарды ди, һәм үзенең тәрҗемәчесен тегеләр янына итеп куйды дип әйтә. Шул тәрҗемәчесенә әйтте, тыңла, нәрсә әйткәннәрен, нәрсә сөйләгәнлеген. Әгәр дә бу кеше Абу Суфиян ялганласа, миңа хәбәр ит дип әйтә. Һәм шуннан соң Иракли сораулар бирә башлый. Ул ди Пәйгамбәрнең килеп чыгышы нинди? Нинди гаиләдән чыккан ул? Абу Суфиян әйтә, ул ди иң затлы гаиләдән һәм иң затлы нәселдән дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, илчеләр, пәйгамбәрләр, алар кешеләр арасында иң хәерле кешеләре. Адам алейхиссаламнан алып Пәйгамбәрбез Мухаммадка хәтле саллаллаһу алейхи ва саллям булган илчеләр һәм пәйгамбәрләр, алар кешеләре арасында иң достойны кешеләр. Һәм алар үзенең ниләре белән, үзенең кыяфәтләре белән, үзләренең теге әдәп әхлаклары белән генә түгел, аларның гаиләләре дә затлы булды. Самое благородное происхождение. Алар гаиләләре һәм нәселләре белән дә затлы булдылар. Һәм шуннан соң Иракли сорады, Әбу ди Пәйгамбәрнең ди бабалары арасыннан берәрсе патша булдымы дип әйтә. Һәм Әбу Суфиян әйтә, юк ди, берсе дә патша булмады ди. Һәм шуннан соң Иракли сорый, сез шул Пәйгамбәрне берәр кашан пәйгамбәрлеккә хәтлек ялганда гаипләдегезме дип әйтә? Вы когда-нибудь обвиняли его во лжи?
Һәм шунда Абу Суфиян әйтә, юк дип әйтә. Һәм шуннан соң Иракли сорый, аның артыннан иярүчеләр, ягъни шул пәйгамбәрегез артыннан иярүчеләр, алар күпчелеге, алар бай кешеләрме, алар хәлле кешеләрме, алар данлы кешеләрме дип әйтә, яки гади кешеләрме ди? Һәм шунда Абу Суфиян әйтә, күбесе пәйгамбәргә ияргәннәре гади кешеләр булдылар дип әйтә. Һәм шуннан соң Иракли сорый, аларның саны артамы яки кимиме дип әйтә. Һәм Абу Суфиян әйтә, юк ди, аларның саны тагын да арта дип әйтә. Иракли сорый, шул артканнары арасында берәрсе бармасың диннән китүчеләр дип әйтә. Мөртәтлек кылганнар дип әйтә. Динне ташлап китүчеләр, шушы дингә риза булмыйча китүчеләр бармы дигәч, Абу Суфиян әйтә, юк ди. Һәм шуннан соң Иракли сорый, сез ди, аның белән сугышканнарыгыз булдымы? Сугышлар арагызда булдымы дигәч, әйе дип әйтә. Абу Суфиян. Һәм Иракли әйтә, һәм сезнең сугышларыгыз нәрсә белән тәмамланды? Ничек нәтиҗәләре дигәч, Абу Суфиян әйтә, кайсы бер вакытта без җиңәбез, кайсы бер вакытта алар безне җиңәләр дип әйтә. Һәм шунда Иракли яңадан сорый, ул ди биргән сүзләрен бозамы дип әйтә. Ул ди үзенең биргән килешүләрен, башкарган килешүләрен бозамы дигәч, юк дип әйтә. Ул бозмый дип әйтә. Һәм безнең хәзер аның белән арасында килешү бар, әмма ләкин ул килешү беткәч, нәрсә булып бетер, без белмибез дип әйтә. Менә мөхтәрәм җәмәгать, мин хәзер укыган әйберләрем, алар һәммәсе пәйгамбәребезнең өстенлекләре, его достоинство. Әмма ләкин бу сыйфатларга без омтылырга тиешбез. Шул ук килешү бирү булсынмы мәсәлән, шул ук ялган сөйләү булсынмы? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хәтта пәйгамбәр булганчыга хәтле дә ялганламады. Сүзләр әйтмәде, биргән вәгъдәләрен үтәде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу безгә әлбәттә зур бер үрнәк булып тора. Һәм аннан соң Иракли сорый, аңа кадәр шушы сүзләрне берәрсе әйттеме дип әйтә. Абу Суфиян әйтә, юк ди. Һәм шуннан соң Иракли бу сүзләрне тыңлагач, Абу Суфиянга сөйли башлый. Мин синнән сорадым дип әйтә, аның нәселе нинди, гаиләсе нинди, һәм син затлы нәсел дип әйттең ди. Һәм шулай итеп, бу дөньяга килгән һәрбер илче, һәрбер пәйгамбәр, алар халыклары арасында иң затлы, иң дәрәҗәле, иң данлы, самый благородный дип әйтелә, гаиләләрдән чыктылар дип әйтә. Мин сорадым синнән ди. Аның бабалары берәрсе патша булдымы дип әйтә. Син юк дип әйттең ди. Әйе, әгәр дә аның берәр бабасы патша булган булса, зур җитәкче булган булса, һәм ул хәзер кешеләр әйтерләр иде, ул бабасының шушы патшалыгын алырга тели. Шуңа күрә ул шуңа каршы чыкты, шуңа көрәшә дип әйтерләр иде дип әйтә. Әмма ләкин юк, аның бабалары андый булмадылар ди. Шулай ук мин синнән сорадым ди. Пәйгамбәрегезгә ияргән кешеләр, алар гадәттә бай кешеләрме, данлы кешеләрме, хәлле кешеләрме, яки гади кешеләрме дигәч, син әйттең ди, юк, гади кешеләр дип әйтә. Һәм шулай итеп, пәйгамбәрләр артыннан ияргән кешеләрнең күбесе, алар ди гади кешеләр иде дип әйтә. Менә галимнәр әйтәләр, сәбәбе соң нәрсәдә? Нигә күпчелек вакытта пәйгамбәрләргә иярүче кешеләр гади кешеләр булдылар? Чөнки гади кешенең тәкәбберләнергә сәбәпләре бик әз. У него очень мало возможностей, где можно проявить высокомерие. Әмма ләкин хәлле кеше ул төртеп күрсәтә ала. Син кем булдың соң әле? Син кемсең әле вообще? Кто тебя спрашивал дип әйтергә мөмкиннәр мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа менә әгәр дә Коръәнне ачып карасагыз, Нух пәйгамбәргә каршы чыгучылар, Ибраһим пәйгамбәргә каршы чыгучылар, Муса пәйгамбәргә каршы чыгучылар, пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә каршы чыгучылар, алар гадәттә хәлле кешеләр, чөнки алар шушы пәйгамбәр әгәр дә хәзер үз динен таратса, минем бүтән булган байлыгымны, минем булган бүтән хакимиятемне, бүтән нәрсәләремне алыр һәм үзенеке итәр дип курыктылар. Әмма ләкин алар алдандылар. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәргә ияргән булсалар, аларның шул байлыкларына бәрәкәтләре тагын да күбрәк артыр иде. Һәм аларның мал-мөлкәтенә беркем дә тимәс иде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, тарих дәвамында Аллаһы Тәгалә безләрне, кешеләрне шундый итеп яраткан ки, без авыр булган хәлдә генә без уйлана башлыйбыз. Без инде барырга урыныбыз булмаган вакытта гына biz Аллаһы Тәгаләгә дуа кыла башлыйбыз. Һәм шуңа күрә зәгыйф булган хәлдә кеше иманга килүе җиңелрәк. Әмма ләкин рәхәтлектә булган кеше иманга килүе авыррак.
Чөнки аңа рәхәт, у него все нормально. Аның бөтен җире булган. Әйме, нәрсәгә аңа уйланырга, бу дөньяларны кем барлыкка китергән микән? Мин бу Раббыга ничек шөкер итим микән дип уйланырга аның вакыты әз. Аның башы башка әйберләр белән тулган. Һәм шуңа Ираклий да әйтә, күпчелек пәйгамбәрләргә иярүчеләр алар гадиләр булдылар ди. Һәм шулай ук мин синнән сорадым ди. Сиңа шушы пәйгамбәрне сез ялганда гаепләдегезме ди? Юк дип әйттең ди. Һәм шулай итеп кешеләргә дә ялганламаган кеше ул Аллаһы Тәгаләгә ялганламас дип әйтә. Һәм Аллаһы Тәгаләдән куркыр дип әйтә. Шулай ук мин синнән сорадым ди. Аңа ияргән кешеләрнең берәрсе диннән ваз кичтеме, мөртәтлек кылдымы, кире элеккеге диненә кайттымы? Син юк дип әйттең. Һәм шулай итеп ди, иман әгәр дә йөрәккә керсә дип әйтә. Ул кешегә рәхәтлек һәм сөенеч китерә дип әйтә Ираклий. Һәм мин синнән сорадым ди, пәйгамбәрегезгә ияргән кешеләр арталармы яки кимиләрме? Син арталар дип әйттең. Һәм шулай итеп кешеләр белән була дип әйтә. Әгәр дә аларга иман килсә дип әйтә, алар ди шул камиллеккә омтылалар дип әйтә. Шулай ук мин синнән сорадым, сез алар белән сугышасызмы? Алар арагызда сугышлар булдымы, киеренкеле хәлләр булдымы дигәч, син әйттең, кай вакыт алар безне җиңәләр, кай вакыт без аларны җиңәбез дип әйттең ди. Һәм менә шулай итеп, аңа кадәрге булган пәйгамбәрләр дә алар да шулай шушындый фитнәләргә, шушындый имтиханнарга, испытанияларга дучар булдылар ди, һәм аннан соң җиңә башладылар дип әйтә. Һәм ахыр сүземдә мин синнән сорадым дип әйтә, ул сезнең пәйгамбәрегез биргән әманәтләрен үтиме, хыянат кылмыймы? Син юк дип әйттең. Һәм шулай итеп бөтен илчеләр, пәйгамбәрләр дә алар берсе дә хыянат кылмаячаклар дип әйттең. Әйе. Һәм шулай итеп Ираклий сорый, нәрсә сезгә куша ул пәйгамбәрегез дип әйтә. Нәрсәгә чакыра дип әйтә. Һәм шунда Абу Суфиян әйтә, ул безгә ди намаз башкарырга, намазны укырга чакыра, башкарырга чакыра ди. Закатны чыгарырга, туганлык җепләрен сакларга һәм кешеләр арасында яхшы буларга, яхшы мөнәсәбәттә булырга чакыра дип әйтте. Һәм шунда Ираклий бу сүзләрне ишеткәч, әгәр дә син әйткән сүзләрең хак сүзләр булса, димәк ул чыннан да пәйгамбәрдер дип әйтә. Мин ди көтә идем дип әйтә, шул пәйгамбәрнең чыгуын ди. Әмма ләкин сезнең арагызда чыгар дип һич тә уйламаган идем дип әйтә. Һәм әгәр дә исән булсам, әгәр дә мөмкинчелек булса ди, мин һичшиксез аның белән очрашыр идем, очрашсам, аның аякларын юар идем дип әйтә. Һәм әгәр дә ул чыннан да хак илче булса, минем булган бөтен мөлкәтем аның кулына күчәр дип әйтә Ираклий. Һәм шуннан соң ул теге хатны чыгара да, пәйгамбәребез җибәргән хатны, һәм шул хатны бөтен халыкка укый. Һәм шул хатны укыгач, ишеткәч, инде Ираклий залында шул ниде бик зур тавыш чыга, кешеләр кычкырыша башлыйлар, талаша башлыйлар, кемдер качып китә башлый. Һәм шунда Абу Суфиян әйтә, безне аннан чыгардылар дип әйтә, безне кайтарып җибәрделәр ди. Һәм менә шул вакытта ди, мин ди башыма килде дә шундый фикер ди, менә шушы Мөхәммәд дип әйтә. Ибн Абу Кәпшә ул бик зур кеше булды ди. Аннан хәтта византийцларның башлыгы да куркып тора дип әйтә. Һәм мин шунда ди йөрәгемә керде ди, бу чыннан да Аллаһ илчесе, пәйгамбәр дип әйтә. Һәм Аллаһы Тәгалә һичшиксез аның динен югары чыгарыр, аны өскә күтәрер һәм мине ислам диненә китерде дип әйтә Абу Суфиян. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы кыссаны бәлки ишеткәнегез бардыр, бәлки укыганыгыз бардыр. Әмма ләкин бу мөхтәрәм җәмәгать пәйгамбәребезнең нинди сыйфатларга ия булганлыгын күрсәтә. Һәм без дә әгәр дә шушы сыйфатларны үз тормышыбызда куллансак, һичшиксез мөхтәрәм җәмәгать, үзебезгә дә нур китерер идек һәм башкаларга да ислам диненең иминлек дине, тынычлык дине икәнлеген күрсәтер идек. Һичшиксез һич югы башкаларга зыян итүдән
туктар идек, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһы Тәгалә Раббыбыз һәммәбезгә дә хикмәт бирсен. Аллаһы Тәгалә Раббыбыз һәммәбезнең дә гөнаһларын ярлыкасын. Һәм Аллаһы Тәгалә Раббыбыз һәммәбезнең дә әдәп, әхлакларын югары кылып, исламның күркәнлеген башка кешеләргә күрсәтергә насип әйләсен. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.